Тәшәккүрләр итәбез. Чәчәкләрне тапшырыйк. Мен сарына сүз бирәсе килә Руфинә Фаттаховага ул әйтергә тели. Әйе. Иң беренче нәрсә әйтмәкче булам. Сезгә монда кино карарга килгән өчен бик зур рәхмәтемне белдерәм. Аннан соң бер генә сүз, әгәр Нурихан Фәттах бүген ишән булса һәм бу киноны караган булса, ул минемчә бик канәгать булыр иде. Чөнки Александр Долматов татар әдәбиятын бик яхшы белә. Мин анда урнашкан вакытта инде аңладым бу нәрсәне. Һәм әйтте ул, Нурихан абыйның иң көчле әсәре дип менә мен шу повестьны саныйм диде. Һәм күрәсең ул ялгышмаган. Инде кино төшерү мәсьәләсенә килгәндә без бергәләп киңәшеп инде кайбер нәрсәләрне киңәште ул минем белән, чөнки мин дә сугыштан соңгы елларны әйбәт беләм. Нуриханга сугыш башланганда, менә әлтәпкә ничә яшь булса, 13 яшь. 13 яшь булган. Ягъни бөтен сугышны, сугыштан соңгы елларны ул яхшы белгән һәм шуңа күрә ул аны реаль язган дип уйлыйм. Инде фильмга килгәндә, рәхмәттән башка сиңа бернинди минем сүзем юк. Бик нечкә тотып алгансың бөтен теләгән, әйтәсе килгән нәрсәләрне. Инде бу әсәрне инде миннән башка яттан белүче юктыр да, әйме. Һәм синнән башка кайбер нәрсәләрне мин бәлки әле синнән дә азрак беләмдер. Бик зур рәхмәт, Александр. Уңышлар телим киләчәк.